Мин кабыздан илдә хаклык өчен илем һәм дошман кушканны. Сез омтылсагыз, мин дә омтылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Herkese hayırlı günler. Biz bugün Qabat'tan Yenet'ten Akbar Crash sorana жиылдык. Bugün ise Musajeli listelerine bağışlanan Crash yarışımıza. Adanın Tataristan gazetesi sağlanırken koyuşu Musajeli listelerine bağışlanan Crash turnları bu 59 yaşta bulundu. Ярамыз мұның 2x тезлігінде тоңай тұрғанға мәғлумат еді. Әгер де Musajeli турнирын жеңдім деген исімі бола екен, крашшының енді бір башқа. Başlayalım. Һәм бүген біз крашшыларның әдәбият білімдерін текшеріп қарауға булдык. Беләләр микән алар Musajeli кем икәнен һәм кайда батырлык кылган, батырлык кылган. Білмеймін нәрсе келіп шығар. Аллаға тапшырып инжелік краш, әйдәгіз біргелеп краш қарап кетсек. Yok. Musajeli ул. Musajeli ул. Şair. Musajeli ул. Şair һәм бу безнең сугышта булган. Шуннан безне беләкән була инде шулай бит. Бик шагыйр беләм мен. Һәм сән бер юл әйтәм, сез шуны дәвам итә аласызмы? Җыр һәм шигырь. Җырларым сез шытып йөрәгендә. Җырларым сез шытып йөрәгендә. Син әйтинге дәвам итәбезме? Җырларым сез шытып йөрәгендә. Жаттыгыз күңелемә. Җырларым сез шытып йөрәгендә. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә халкыгыз. Мин кабыздан илдә хаклык өчен илем һәм дошман кушканны. Сез омтылсагыз, мин дә омтылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Адарын итеп атып башлый. Пленда биришмәгән. Бик күп шигырьләр язган, җырлар да диләр, әдәбият җырлар язган. Менә бу инде сорау мин моны бик яхшы беләм. Сугышта пленгадагы поста сорауларга җавап бирмәшә, туганнарын саклап. Бу безнең ялгышмасам пленга и шуннан безнең шигырьләр, шундый шигырьләр язган буларга ялгышмаса. Батырлар шәгәндә инде кем дине шигырьләр язылып, командиттәге шигырьләрдә битәсе килә, төрмәдә. Сатылмаган дип битәсе килә, сатылмаган диге безнең илне сатмаган. Бераз шигырь беләсең? Туган телендә. Юк. Ул язмамсы? Азымча митәләм кисә. Әминә елу күреп Musajeli түгел була алаймы? Мин күп күрдем филдәшләрне, киң күкрәкле тирән бәдәндә, тик күрәсе иде эше белән кеше булган иншем адәмне. Мин Musajeli'нең бүтән шигырьләрен белән яктам. Сөйләп зәле берсе. Мин кызыра машка унике күп ята, аны сөйләп тормыйм. Җырларым әйбереңә сөйләйм. Аны какырыйм тоже Musajeli кебек. Мин күп күрдем филдә кешеләрне, киң күкрәкле тимер бәдәнле, тик күрәсе иде эше белән чын кеше булган адәмне. Бүтән шигырем белән аны, бүтән шигырем белән. Теге мин бүтән шигыреңә түгел, мин мәктәптә укыган бүтән шигырьдә беләм.
сыналар. Киләм күрсәтер. Менә бу яктан караганда монда кеше хәтәр күп икән. Булар бөтен лотереяга гына җыелды микән инде? Финал карарга җыелды микән инде? Ха, сүз уңаеннан. Безнең монда лотерея булачак, шуңа күрә билет алучылар да бик күп иде. Кемдер суыткыч, кемдер телевизор, кемдер нәрсә отачак инде. Бәхетлеләр, менә булар арасында кемнәр микән? Менә булар инде лотерея җиңүчеләренеке булачак. Ага. Bütün Suriyeliler beni tanıyor. Mesela de vermeyen bakar. Konfirmam ve iyisi tanımlı. İcat idiyatı. Әй, абый, рәхмәт. Менә шундый әйбер монда тенденция дигәндә тагын бер. Менә бу беренче каверда Әлмәт белән Лаеш көрәшә. Икенче каверда Лаеш белән Әлмәт көрәшә. Һәм өченче келәмдә дә безнең Лаеш көрәшеп ята. Лаешлар да Лаешлар. Таралганнар менә 3 келәм булып. Лаешлар көрәшкәндә йөрәгем чүп китә. 3 каверда да безгә көрәшә. Бу безгә кычкырга ярамый. Шулай. Авырмысы хөкемдарлык итү? Авырда, шуңа күрә авыррак тагын судияләргә. Тырышабыз инде гадел судияләргә, пока беркемнең дәгән каршы килгәне дөрес түгел дип чыгарганы ишетелмәде. Ярышлардан соң әйтәләр инде аны хөкемдарлар дөрес хөкемдарлык итми инде. Кышкырсамда да кычкыра инде. Әгәр дә согласие бирмәсәләр, дөрес булмасалар, монда да кычкыралар. Андайларга нәрсә җавап бирәсез инде гадәттә? Андайларга без сүз әйтмибез. Без урта диде үзебезнең сүздә торабыз. Карыйлар, җыелалар судьялар. Дөрес решение принимать итәләр. Халык кычкыра дип, бал бирде дип, аларның сүзен тыңламыйбыз. Финал ярышлары башланып китте. Әтегенә карап. Görüşede şampiyon sınavı oldu. Aynaz Demirhan. Айнас, синең монда ярышларда беренче җиңүең. Ничек синең хис кичерешләрең? Менә күзләрең яшьләнгән иде. Келәмнән чыкканда да җиңеп. Хисләр мощный инде. Алай. Җылайсылар килә, эмоция аңлады булмый да эштәге. Беренче тапкыр, тем более беренче тапкыр бит инде. Нык тәмле булды. Бу бик зур җиңү инде. Әйе, безнең өчен аның өчен эмоциялар зашкаливают. 3-нче класс. И Динар белән Шәрҗан белән Динар Нәбиев көрәшкә йөриләр. И мин Классташларың бу синең. әйе, мин кая барасыз дип, алар көрәшкә дип, мин дә парагызга дидем дә. Яшьләрдә нык көрәш әйбәт барды, Актаныштагы урманга торган иде. Кичкенә чактан бирле шалтыратты да, апа, все, мин көрәшәм, кил дип әйтә, мин йөгереп киләйдем эштән сорап. 6-нчы классларда укыган вакытта, 3-нче класста укыган вакытта. Армиядан соң bir 3 ел туктап алды. Шул вакытта тамамласа, хәзер может чемпион булган булыр иде. 18 яшьтә ташладым, 22-дә генә башладым. Яшьлек шайтырай, аңара акыл кергәч инде әйбәтләп йөри башладым. Актаныштан да җан атып торалардыр инде бит. Әниң белән һәрвакыт сәҗдәме, элемтәдәме? Нәрсәләр диде җиңүен ишеткәч? Әйе, без сездә, без сорап тора, но карамыйбыз. Карамый? Юк, карамый. Бик сирәк кенә кереп кара, может, булмый. Юк, карамый, түзәли карамый. Йөрәге җитми карады. Каршы инде минем көрәшкәнгә. Хатын да әзрәк каршы инде. Ирем булгач, һәрвакытта да ярдәм итәргә, һәрвакытта да теләк булыр өчен йөрим. Ул бит күпме булса да барып берләшеп тора.
Дем ойлаймын мен білемін танамын. Президент шықтырым. Бай айтып тұралар, сұрап тұралар, қаршы болсаларға. Нық шалтыңдар қаршы. Шалыда сияйында, решил шалыда. Түрлерді мен де шында ішім де шында, тренерлар да шында, бүтінісі шында. Демәк, сен шалы командасын нығыта шақсың енді келесі елларда да. Сен сау болсақ, Алла берсе енді, әлі тұқтарға жемей бар. Равилевой. Біздің Оқтанышының тоқталашып, Оданға тоқталашып, ауылынан шыққан егіт чемпион болса Әжмәттен, біз Әжмәт егітлер ема. Мен Әжмәтнікі, Ойназ Әжмәтнікі бір ауылдан 2 чемпион болса андай районларда, андай республикада андай ауылдар жоқты. Adriat va bala. Буду сигурно. Давай, захват, мамали. Ты время идет. Ну, чем трасса? Давай. Давай, nereye çıktın sen? He? Nereye çıktın sen? Nereye gidiyorsun? Ne gidiyorsun abi? Doğru musun? Doğru musun? Ballar ayırması. Mevzisindeki hürmet kamasından kolu ve rakalasılı spor sahası. Başladık arkadaşlar. Данное премия посвящается Ильясу Галимову, так как он боролся очень красиво, всегда делал чистые, высокие броски. Это, конечно же, наставник в первую очередь, легенда нашего спорта. Есть, было на кого равняться, даже до него очень далеко, конечно же. До него мы вряд ли дойдем, до его показаний. Но будем стремиться. Вы сожалели
истәлегенә багышланган көрәш ярышы тәмам. Инде монда бөтен киләмнәрне сүтеп яталар әнә. Лотерея узып китте, җиңүчеләрне билгеләдек, һәммәсе дә булды. Киләсе чыгышларга кадәр исән-сау булып, көрәш ярышларында күрешергә язсын.